Исәнмесез, милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Ульяновскида губернатор катнашында 5000 кешелек ифтар узды. Biz gururlanmıştın aytem her bir ülkede bunday işlenmeyi. Sizge mallar jigitler big zor rahmet şunday iftar ülkege için. Татар халкының төп күрке авыллары Татарстанның Биектау районы Ямаширмә авылына сәфәр. Birinci kişimiz Hasan isimli abzый, imiş патша янына барганда миңа кая яшәргәсең, кая барыгасың дип сораган икән. Патша аңа имеш иди в яму дип әйткән. Төмән өлкәсенең татар милли мәдәниятенә битараф булмаган яшьләре турында сюжет. Мин монда йөрүдән бик яхшы эмоциялар алам. Кызык кешеләр белән таныштым һәм яхшы вакытымны үткәрсәм монда йөрүп. Казакстанда иң оста әбине билгеләделәр. Әбиләр безнең балалар өчен, буыннар өчен зур үрнәк. Ульяновский шәһәрендә губернатор Алексей Русских катнашында өлкә ифтары узды. Әлеге чара төбәгебездә бердәмлекне ныгытуга һәм татулыкны саклап калуга, гырыф-гадәтләребезне үстерүгә һәм яшьләрне тәрбияләүгә зур өлеш кертә дип белдерде ул. Сымбыр төбәгендә яшәүче дин кардәшләребез әнә шулай күмәкләшеп ифтар мәҗлесен 2007 елдан бирле уздыралар. Баштагы елларда өстәлләр 500 кешегә әзерләнгән булса, быел бу сан 5000гә җитте. Алар арасында илебезнең 18 төбәгеннән дә кунаклар бар иде. Әлеге мәртәбәле чарада Татарстан Республикасыннан зур делегация катнашты. Рамис Сафин дәвам итәр. Бүтін дүния татар конгрессының милли шура рәисе җитәкчелегендә килгән Татарстан делегациясе ифтар вакыты җиткәнче Ульян шәһәренең татарлар күпләп яши торган Ленин районындагы ислам мәдәни мәгърифәт үзәгендә булып, анда узган елган ачылган балалар бакчасы, укыту үзәге эшчәнлеге белән таныштылар. Үзәккә сабыйлар өчен китаплар, өстәл уеннары тапшырдылар. Дәүләт советы депутаты Камил Нугаев Сальсабил үзәгенә Болгардагы мәчет макетын бүләк итте. Моннан берничә ел элек өлкә губернатор карары белән мәчет янәшәсендә еллар буе хуҗасыз торган 2 катлы таш бина Сембер татарларына бирелгән иде. Мөфтият биредә Ислам мәдәнияте музее һәм шәхси дәүләти мәктәп ачырга ниятли. Хәзер биредә эшмәкәрләр ярдәм белән зур төзекләндерү эшләре бара. Кунаклар шәһәрнең бер гасырдан артык тарихы булган, әле яңа гына төзекләндерелгән мәчетен дә карап чыктылар. Мәчет имамы, өлкән мөфтиенең яшьләр белән эшләү буенча урынбасары Рәсүл хәзрәт Фәтхулов игъбадәтханә тарихы, аның имамнары хакында сөйләде. Кунакларның чираттагы очрашуы спорт аренасында дәвам итте. Тагын берничә минуттан биредә өлкә губернаторы Алексей Русских һәм илебезнең 18 төбәгеннән килгән кунаклар катнашында ифтар башланачак. Спорт сараендагы быелгы ифтарга 5000 кеше чакырылган, күпчелеге өлкә районнарыннан. Через мечети, через имамов распространяется. Ифтарга чакыру билетларын мәчетләр аша таратабыз. Аларны алырга килүчеләрнең кайберләре бәлки мәчетләргә дә йөрмидер. Билет алырга килгәндә мәчетне күреп китә. Бу да файдалы бит. Һәр елдагыча быел да изге аш мәҗлесенә тирә күрше төбәкләрдән дә байтак кунаклар чакырылды. Аларның әйтүенә караганда, мондагы кызыклы тәҗрибәне өйрәнү өчен килгәннәр. Многому мы Без монда күп нәрсәгә өйрәнеп китәбез. Шул чаклы яхшы, югары дәрәҗәдә оештырылган. Үзебездә дә уздырырга ният бар. Үзебездә әлдә мондый зур ифтарларны без нителмибез, как бы теге нитә. Вот сездән пример алып алла куштан айрны теге без дә шул нәрсәләргә нителбез иншалла. Бик күркәм узды, бик бәрәкәтле булды, кеше күп булды. Вагастыңнадык бик зур впечатление калды бездә. Бик рәхмәт. Ифтар бик ошады, альхамдулилlah. Күренеп тора, монда бик күп күч салынган. Бик зур рәхмәт уйыштырган кешеләргә, альхамдулилlah. Ифтарга килүчеләрне шәһәребезнең Биләр мәдрәсәсендә укучы 7-8 яшьлек Коръән хафиз шәкертләр дә, ягъни Коръән китабын тулысы белән яттан сөйләүчеләр изге сүрәләр укып таң калдырдылар. Авыз ачыр вакыт җиткәнче, мәҗлеснең мәртәбәле кунаклары Семберләрне изге Рамазан айы белән котлады. Без үзебезнең Ульяновск өлкәсендә һәрчак мондый матур башлангычларны хуплаячакбыз. Хәзерге чорда безгә тагын да ныграк берләшергә һәм бердәм булырга кирәк. Бу чара шуның ачык мисалы. Татар дигәндә без һәр вакытта да рәхмәтле булабыз үзебезнең әни-әбиләргә. Чөнки милләтне җәмәгать ул әниләр һәм әбиләр тәрбияли. Әгәр дә гаиләдә иң беренче булып никах ясагандагы, балалар тугандагы, итүләр булганда, әгәр дә әниләр, әбиләр, әти бабайлар безне татар итеп яратып бу дөньяга тудырганнар икән, һәм үзләренең белемнәрен, мәхәббәтләрен һәм киләчәкләрен безне кулга тапшыралар икән,
Ошағында инде біз де бақытлы. Milli Şura rəisi Ulyan өлкәсенең татар иҗтимагый тормышында һәм иганәчелектә зур эшчәнлек алып баручы эшмәкәрләргә Конгрессның бүләкләрен тапшырды. Татарстан рәисе каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе Марат Әхмәтовның котлавын Дәүләт Советы депутаты Камил Нугаев җиткерде. Һәм шәһәребезнең тарихи мәчетенә һәм ислам мәдәни мәгърифәт үзәгенә интерактив такталар алу өчен 200 мең сумлык сертификатлар тапшырды. Biz gururlanamız, şunu aytayım, her bir ülkede bunday işlenmeyi. Sizge maylar, jigitler, big zor rahmet şuşunda iftar ülkegen şey. Авыз ашар алдыннан Лөкә мөфти Илдар хәзрәт Сафиуллин сәмберләргә мөрәҗәгать итеп, үзара бердәмлеккә һәм милләтара татулыкка чакырды. Киләчәктә дә бергә-бердәм шул Рамазан шәрифләребезне үтәргә Аллаһ насип итсен барчабызга. Саулык, сәламәтлек бирсен, көч-куәт бирсен. Бөтен мәрхүмнәребез шат булсын туганнар. Барлык котлаулардан, бүләкләр тапшырылганнан соң ифтарга җыелган 5000гә якын халык күмәк намазга басты. Намаздан соң ифтарга килүчеләр һәрберсе зәмзәм суы белән авыз итеп, волонтерлар әзерләгән мәҗлес урыннарына юл алды. Ульянскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Татарлар. Татар халкының төп күрке авыллары бүген сезне Татарстан Республикасының Биектау районында урнашкан Ямаширмәгә чакырабыз. Бай тарихлы авыл ул. Бу сала белән бәйле беренче истәлекләр 1565-67 елларда ук искә алына. Риваятләргә караганда авылның исеме чуаш телендәге Яна Ширмә сүзеннән алынган. Аның тәрҗемәсе чокыр дигәнне аңлата. Исеме җисеменә туры киләме? Үткәннәрне бүгенге буын ничек саклый? Ямаширмәнең киләчәге кемнәр кулында? Бу сорауларга җавап алдагы сюжетта. Менә инде ул Ямаширмә авылы, табигатьнең искиткеч матур урынында. Һәм шуннан да исеме җисеменә туры килеп тора. Таулы, чукырлы урында урнашкан. Безнең Ямаширмә авылы бик бай тарихлы авыл. Безнең зиратыбызда 1380 елга караган борынгы кабер ташлары бар. Ямаширмә авылының килеп чыгышы, исем тарихы бик кызыклы. Чөнки күргәнегезчә безнең авылыбыз ямы чокырлы урынга урнашкан. 1552 елда Явыз Иван патша татар халкын көчләп чукындыра башлагачтын, Ямаширмә авылы булмаган дип әйтәләр инде ул вакытта. Беренче кешебез Хәсән исемле абзый, имеш патша янына барганда миңа кая яшәргәсең, кая барыгасың дип сораган икән. Патша аңа имеш идите в яму дип әйткән икән. Шул сүздән соң яма һәм чукынудан каплап тора торган таулар, ширмалар барлыкка килгән. Бу ике сүзне, ике тамырны яма, ширма дип кушканнар да безнең Ямаширмә авылы барлыкка килгән дигән бер легендада яши. Ямаширмә мәктәбенең туган ягны өйрәнү һәм сугышчан Дон музеенда бите булган, дини белем бирелгән. Ләкин аларны да шул чорның замана шаукымы урап узмаган, әмма халыкның иманы нык булган. Хәзер дә шулай. Һәм менә бу мәчет тарихын әйтеп бетерәсе килә. Безнең элеккеге колхоз председателе Зәйниев Хәким абый иде. Һәм Зәйниев Хәким абый сыр вакыты булса да 86 елда буга ялгышмасам Ямаширмәдә мәчет төзетә. Үзе спонсор буларак, иганәче буларак Ямаширмәдә менә Кызыл мәчет без сезгә күрсәтербез алга таба. Шул мәчеткә нигез сала, шуңа күрә ул мәчетне бүгенге көндә Хәким мәчете дип йөртәләр. Бүгенге көндә дин безнең алга киткән, үзебезнең муллаларыбыз, имам хатибларыбыз бар, балаларга гарәпчә язырга да өйрәтәләр, дин белеме дә бирәләр. Ураза бәйрәмнәрен, Корбан гаетләрен зур күләмле итеп билгеләп үтәләр. Инде музейның сугышчан Дон бүлегенә күчик. Ямаширмә җирлегеннән 605 кеше сугышка китә, 279 гына кире әйләнеп кайта. Бүген инде бер исән ветеран да юк. Музейны оештыручы Әгълә Шакирҗанов җитәкчелегендәге Кызыл истабарлар группасы заманында бик күп ил төбәкләргә чыкканнар, сугышчан юллар буйлап сәяхәт иткәннәр. Бүген музейда сакланучы снарядлар, немец, совет гаскәрләренең каскалары, кораллары шул сәфәрләрдән кайткан табылдыклар. Солдатларның орден медальләре, шәхси әйберләре, шул ук вакытта очпочмаклы хатлар, шәхси хатларда саклана биредә. Кайберләре копиялар гына, кайберләре оригиналлар. Алар латинчада язылган, гарәпчәдә язылган, безнеңчә хәзерге кириллица буенча язылган да бар. Шулар белән бәйле бер кызыклы хатирә бар инде. Галләмов Кәрим исемле сугышчыбыз шушы Берлинга кадәр барып җитә, бик нык
чылганышта кала һәм туган ягына хатлар җибәреп җата. Шул хатларның берсен алып киләләр инде безнең авылга, почтальон тапшыра. Шуннан бер бабайны табып укытканнар хатны. Бу бабай укый икән, безнең гыйльманнар кыйный да кыйный, аталар да аталар, тәки шуларны үтереп булмый дип язган икән инде хатта. Шуннан соң нинди гыйльман бар икән соң анда ул немецлар арасында дип аптырыйлар икән. Ул герман дигән сүз икән. Германнар белән сугышабыз дигән сүз, аны аңлап бетермәгәннәр. Бөек Ватан сугышы чорында Ямаширме авылында 146-нчы укчы дивизиянең 280-нчы артиллерия полкы урнашкан була. Мәктәп булган урында, иске мәктәп урынында аның учениялар узатырган уку йорты булган. Штабы моннан 1 километр ераклыкта безнең Ямаширме авылының Марс ягында Мөхәддинов Бирхан абыйлар йортында урнашкан булган штабы. Бөтен Татарстан буенча сугышка әзерлек үтә торган егетләребез шушында килеп әзерләнгәннәр Бөек Ватан сугышына һәм декабрь айында әлеге полк сугышка кергән. Ләкин зур батырлыгыбыз, безнең горурлыгыбыз ул татарлар арасында беренче Советлар Союзы герое Гыйльфан Әбүбәкер улы Батыршин 1938 елда Япон илбасарларына каршы Хәсән күле буенда, димәк, Чик буенда безнең илебезне саклаган кеше ул. Ул инде 1938дә үк Советлар Союзы герое исеме алган. Аннан исән-сау кайтып авылга кайткан. Аннары Гыйльфан Батыршин Бөек Ватан сугышына киткән. Аннан югалган дигән хәбәре килсә дә исән-сау әйләнеп кайтып, Япониягә военный трибуналга барган. Нәкъ Нюрнбергский процесс кебек, Япония фашистларына каршы да бит инде шундый судебный процесс булган Токиода. Махсус инглиз телен өйрәнгән шунда чыгыш ясар өчен. Ләкин чыгыш ясаган, барган дусты Иван Чернопятка белән кайткан вакытта Сахалинга җитәрәк аларның самолетлары суга төшеп, алар һәлак булганнар. Бүгенге көндә безнең авылда Гыйльфан Батыршинга һәйкәл ачылды. Аның турында әсәр язган Шамил Ракипов безгә кунакка килде, аның дуслары килде. Музейның 3-нче бүлеге мәктәп тарихына багышланган. Биредә мәктәп тарихы, шушы уку йортын тамамлап чыккан данлыклы шәхесләр турында мәгълүмат тупланган. Ямаширмәдә элек-электән белемле, гыйлемле халык яшәгән. Беренче мәктәп 1903 елда ачыла, 2023 елда белем йорты 120 еллыгын билгеләп үткән. Укытучылар турында информациялар бар. Беренче мәктәп директорынан башлап бүгенге көнгә директорга кадәр бик күп еллар укыткан инде бүгенге көндә безнең арабыздан киткән мәрхүм укытучыларыбыз турында информация җыйдык. Алар арасында Ленин ордены белән бүләкләнгән бик зур бүләк иясе Әшрәф апабыз бар. Әхмәтова Әшрәф апа Фатих кызы. Нинди фән укытты? Ул зауч булып эшләгән, безнең мәктәптә башлангыч сыйныфлар укыткан. Зәйнуллин Абдулла абый безнең күп еллар буе мәктәп директоры булган, рус теле укыткан, учитель Абдулла дип чирткәннәр аны мәктәптә. Ул да Ленин орденын укытучыбыз, безнең менә алар турында информация җыйдык. Бөек Ватан сугышында катнашкан укытучыларыбыз турында һәм укытучы, ветеран укытучыларыбызның медальләрен саклар өчен махсус менә шушындый шкафлар булдырдык. Үткәнен белгәннең киләчәге дә өметле. Бүген Ямаширме мәктәбендә 158 бала үз туган телендә белем ала. Мәктәп укучылар милли тәрбия турында сөйләүебезне алдагы чыгарылышларда дәвам итәрбез. Гөлия Садыкова, Наил Абдуллин, Татарлар, Биектау районы, Ямаширме авылы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә Төмән өлкәсенең татар милли мәдәниятенә битараф булмаган яшьләре турында сюжет. Мин монда йөрүдән бик яхшы эмоциялар алам. Кызык кешеләр белән таныштым һәм яхшы вакытымны үткәрсәм монда йөрүп. Казакстанда иң оста әбине билгеләделәр. Әбиләр безнең балалар өчен, буыннар өчен зур үрнәк. Хәзер юлыбыз татарлар күпләп гомер иткән Төмән өлкәсенә булыр. Язмабыз халкыбызның милли мәдәниятенә битараф булмаган яшьләр турында. Татар яшьләре берлеге өлкәнең актив татар яшьләрен туплый. Алар остаханәләр оештыра, аулак өйләр уздыра, заманча итеп социаль челтәрләрне татарча алып баралар. Тулырак хәбәрчебез Диана Бикмуллина җиткерер. Акыллы, фикерле, күзләре янып торучы һәм чын күңелдән татар телен яратучы кешеләр. Бу тасвирлама тулысы белән Төмән өлкәсе татар яшьләре берлеге активистларына туры килә. 10 ел элек оешкан берлекнең составы инде яңартылган
һәм бүген алар тагын да активрак эшли башлаган. Берничә ел элек битараф булмаган яшьләр татар теле һәм халкының язмышы турында борчыла башлый. Алар яшьләргә милли мирас тапшыру максатыннан берлек булдырырга карар кыла. Әлеге оешманың төп юнәлеше итеп татар яшьләрен берләштерү билгеләнә. Мин монда йөрүдән бик яхшы эмоциялар алам. Мин монда йөреп яңа дуслар таптым. Бик кызык кешеләр белән таныштым һәм яхшы вакытымны үткәрсәм монда йөреп. Бүген Төмән өлкәсенең 10ннан артык районында татар яшьләре берлегенең җирле бүлекчекләре ачылган. Алар Төмәндәге баш бүлекчесе белән берлектә яшьләр өчен чаралар, онлайн очрашулар үткәрә. Шулай ук әлеге яшьләр актив рәвештә социаль челтәрләрдә алып бара. Татар стиленә яраклаштырып, заманча видео трендлар төшерә. Денис бу видеоны татарчага яраклаштырып төшерергә тәкъдим итте. Шәп килеп чыкты. Бирдә татар яшьләре берлеге сафына керергә теләүчеләрне киң кылач белән каршы алалар һәм аларга һәр нәрсәдә ярдәм итәргә әзер торалар. Күпләр монда үзләренең беренче татар сүзләрен өйрәнгән. Хәзер инде бергәләшеп татар җырларын да җырлыйлар. Собранияларда без уеннар уйныйбыз, чәй эчәбез, ашанабыз. Каждый үзенең интересларын сөйли. Воскресенье җыелабыз өчләрдә. Берәй кафешкаларга йөрибез, видеороликлар снимайтабыз. Күптән түгел беренче зур шара аулак өй уздырдылар. Анда яшьләр генә түгел, өлкән буын вәкилләре дә катнашты. Алар яшьләр өчен чын остазлар. Татар фольклоры серләре белән уртаклашты, җырлар җырлады, биеделәр. Татар яшьләре берлегенең киләчәккә планнары зурдан. Шигъри кичә, туган тел көне, татар лидерлары мәктәбе, фатирлык һәм башка күп чаралар үткәрергә ниятлиләр. Без хәзер фатирник әзерләнәбез, каты иттереп, мин стендап белән выступать иткәле әзерләнәм. Мин яратам кешене көлдергәле, үзем дә көлгәле яратам. Аларга уңышлар теләп калабыз. Бар планнары да чынга ашсын. Диана Бикмуллина, Рөстәм Сылдыкиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Казакстанда иң оста әбине билгеләделәр. Бу көннәрдә Актүбә өлкәсенең Шатлык татар-башкорт мәдәни үзәге оештырган бәйгедә 5 иң сәләтле әби катнашты. Аларның һәр берсе туган телне белүләрен күрсәтеп, милли аш-су әзерләп, чара кунакларын үз иҗаты белән сөендерде. Беренче урынга 5 бала анасы Нәфига Ашимова лаек булды. Әбие була мине, әбигенә түгел әле, ул мине дәвания. Әби, әбием, дәү әнием, нәнәем, иң якын кешебезне без төрлечә атап йөртсәк тә, безнең өчен ул киңәшчебез, яклаучыбыз, саклаучыбыз, тәрбиячебез, әкиятчебез, пешекчебез, кыскасы, өебезнең терәге булып кала. Актүбә шәһәрендә беренче тапкыр оста әби бәйгесе үткәрелде. Бу бәйгедә катнашырга 5 әби җөрәт итте. Безнең әбиләр безнең балалар өчен зур үрнәк. Аларның бит кулларыннан нәрсә генә чыкмый. Алар милли ашларын тәмле итеп пешерә. Алар милли киемнәрен үзләре тегә. Алар татар халыкның тарихын белә. Шул максаты әбиләр оныкларына буыннан буынга куллап, кулында җиткәрү өчен. Әлеге бәйгедә 50 яшьтәге һәм 80 яшьтән өлкәнрәк әбиләр дә катнашты. Тормыш юллары искитәрлек кызыклы. Мәсәлән, Флюра Рахматуллина зур 7 балалы гаиләдә туган. Әтисе Казахстанның Тимер шәһәреннән, әнисе Башкортстан Республикасының Татар Улкан авылыннан. Һәм минем тормышымда әбием Хазидә Әбзәлидин кызы зур роль уйнады, ди Флюра апа. Ул аны искә төшереп, безгә җырлап та алды. Тешләремә керәби таныш диспесен тартып, дыгалары күңелемне, тыралары гел яңартып. Инде үзем дә әби булдым, үземнең кызларымны, шул әби өйрәткән ризыкларны аларны да өйрәттем. Рафхат иптәшем белән 3 бала үстердек, бер кызыбыз бар.
2 улыбыз бар. Хәзерге вакытта, Аллага шөкер, 2 килинебез бар, 4 оныкларыбыз бар. Инде шулай гырлашып торабыз. Кичкенәдән җыр моңга гашыйк Танзилә Марданова бүген Актүбә өлкәсенең Мартук шәһәренең Умырзая ансамблендә җырлый. Ләкин ул искиткеч җырлый гына түгел, ә бүгенге конкурска иң күп төрле татар милли ризыклары әзерләп китерде. Безнең гаиләдә 10 бала булды. 8нче мин күңел белән килдем монда. Монда килдем мин кабак пәлешен, шәкшәк, шуны әлбә, тик менә хатын-кыз тугач әлбә пешерәләр. Ул татарның хәлвәсе диләр. Бәйгегә катнашучылар чыннан да искиткеч алтын әбиләр булып чыктылар. Алар тегәләр, шигәләр, бәйлиләр, оныкларын карыйлар. Җырларга биергә дисәң дә сынатмыйлар. Иң беренчедән мен бүгенге бәйгедә үзебезнең татар телен чиста итеп, дөрес итеп әйтүне күрсәтергә тырыштым. Балаларымызга да, оныкларымызга да шушы телне, тарихны, гореф-гадәтләрне белүне өйрәтәбез. Өебездә саф татарча сөйләшәбез. Мин үзем туган җирем Татарстанның Саба районы Мәртин авылы. Шул авылда без 6 бала үстек. Әниебез кичкенәдән үк эшкә өйрәтте. Менә ничек Казахстанга килдегез? Мин мәктәп битергәннән соң Казан дәүләт педагогия институтында татар теле әдәбияты укытучысы булырга укыдым. Шуны укып битергәннән соң мин тормышка чыктым Казахстан егетенә. Инде хәзер 30 елдан артык шушы Актүбә облысында гомер сүреп яшәп ятабыз. Иптәшем Ренат ул да мәктәптә эшли. Гаиләдә иптәшем белән 5 бала тәрбияләп үстердек. Хәзерге вакытта 7 анагыбыз бар. Әбиләр сәхнә артында әзерләнгәнчә тамашачыларның күңелләрен күтәреп, Актүбә өлкәсенең Шатлык татар-башкорт этномәдәни үзәгенең Сәйлән һәм Язгы моңнар ансамбльләре матур чыгышлар ясадылар. Җиңүчеләрне сайлап чара ахырында жюри әгъзалары оста әбиләр бәйгесенә йомгак ясадылар. Алар катнашучы әбиләргә олы рәхмәтләрен җиткереп, гел шундый ашкынлы күңелле, актив, сәламәт булып калуларын теләделәр. Бик яхшы булды. Күңелле булды. Очень хорошо одни преподнесли. Катнашучылар татар мәдәниятен бик яхшы һәм ачык итеп күрсәтә алды. Тәмле милли ризыклар, татар җырлары чара югары дәрәҗәдә үтте. Матур кояшлы яз көнендә салкын кыштан соң әбиләребез яшәреп, илһамланып, дөнья ямьлелегенә тагын бер кат инанып, күтәренке кәефләр белән кайтып киттеләр. Әдилә Төхбәтова, Баурҗан Кәҗәканов, Татарлар, Актүбә шәһәре, Казахстан. Шагыйрә җәмәгать эшлеклесе Әлфия Шәмсетдинова шигыреннән үзек белән тапшыруыбызны төгәллибез. Татарларым, сезгә дәшәм, саклык милләтебезне, сөйләшик ана телендә, онытмыйк телебезне. Сабыйларга туган телдә бишек җырларын көйлик, белгәнебезне җиткерик, тарихыбызны сөйлик. Тапшыруыбыз тәмам, Рамазан айы дәвам итә, тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Күрешкәнгә кадәр.